Исәмесез душанбе 15 гыйнвар яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада 900 квадрат метр мәйданны биләгән янгын. Зыян күрүчеләр кешеләр юк, үлгәннәр һәм яраланган кешеләр юк. Казан үзәгендәге янгынның сәбәпләре хакында Инзилә Хусаинова. Балалар бакчасында 2 яшьлек кыз көндезге якыннан соң уянмый. Стоял очень машин полицейских, много, никто ничего не сообщил. Гадәттән тыш хәлне хәзер прокуратура тикшерә. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Җәяүлеләр юлы чистартылмый, түбәләрдәге боз сөңгеләре алынмый. Куркыныч, мен көндез чыкканда карыйм инде, юк микән дип кырыйданрак үтәргә тырышам. Казанда урамнарны тиешенчә чистартмау очраклары буенча нинди чаралар күрелә? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Бүген Гадәттән тыш хәл министрлыгында кичә Казанда чыккан янгынның беренчел сәбәбен атадылар. Павлюкин урамында кечкенә кунакхана белән ресторан урнашкан 3 катлы бина янды. Ут электр мангалының төтен чыгу юлында кыска вакытлы ялганыш аркасында башланган булырга мөмкин. Ул 900 квадрат метр мәйданны биләп алды. Аны сүндерү өчен 6 сәгать вакыт китте. Бу хәлдә иң мөһиме корбаннарның булмавы. Бүген янгын урынында тикшерү эше дәвам итте. Белгечләр ут күзнең төп сәбәбен ачыклар өчен материаллар җыя. Без бүген янган бинаның эченә керә алдык. Кунакханә урнашкан соңгы катына иң зур зыян килгән. Монда барлык җиһазлар янып көлгә әйләнә. Түшәмдә электр чыбыклары асылынып тора. Икенче һәм беренче катларда әле дә су тамып утыра. Урыны белән ул бозга әйләнгән. Гадәттән тыш хәл урынында бүген дә янгын сүндерүчеләр һәм тикшерүчеләр эшли. Белгечләр кунакханәдә янгын турында хәбәр итү җайланмасы урнаштырылган булуын ачыклаганнар. Ул төзек була һәм вакытында эшли. Шуңа күрә эштәге 5 кунак һәм 2 хезмәткәр үзләре чыгып өлгерә. Аларга зыян килмәгән. Бүген монда бинаның хуҗасы бар иде, тик ул безнең белән аралашмады. Безгә мәгълүм булганча, бина 2 юридик затка карый. Отель һәм рестораннарның хуҗалары төрле була. Кунакханәне 2015 елда ачканнар. Бу кадрлар кичә социаль челтәрләрдә яшен тизлеге белән таралды. Якын тирәдә яшәүчеләр сүзенә караганда, ялкын шунда ук бинаның түбәсен камап алган. Кара төтен исе бөтен Идел буе районына тарала. На 9-м этаже посмотрели, горит крыша. Янгынны без 9-нчы катның балконыннан күзәттек. Түбәсе яна башлады, бик тиз таралды. Безнең иләргә күчмәсә ярар иде дип курыктык. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында әйтүләренчә, янгын 900 квадрат метрдан артык мәйданны биләп алган. Аны сәгать ярымнан соң сүндерәләр. Тик пыскып, ут берничә мәртәбә янәдән каба. Бинаның корылмасы үзенчәлекле булганга күрә, аны тиз генә сүндерә алмыйлар. Бу янгын буенча тикшерү уздырыла. Уголовно-процессуальный кодекс буенча бүгенге көндә безнең эшли Исәбескә пожарная лаборатория. Безнең җегетләр анда бүгенге көндә тикшерәләр. Һәм бүгенге көндә 2 причинаны отрабатывать җегетләр. Берсе ул неосторожное обращение с огнем әйткәндә, икенчесе безнең электротехнический причина. Халыкның үз фаразы. Я вот летом еще видела. Мин җәйкенедә ресторан ягыннан төтен күргән идем. Алар бит анда шашлык пешерә, ашарга әзерли. Шуның белән бәйле дип уйлыйм. Ну они же делают шашлыки, тут вот это все, мне кажется, с этим связано. За 10, наверное, пожар охватил. Вот эту часть, эту часть. Янгын 10 минут эчендә таралды. Безнең фатирның тәрәзәсе шул якка чыга. Бөтен өйгә төтен тулды. Шуңа урамга чыгып киттек. 3-4 сәгатьләп йөрдек. Пожары начали работать через минут 30. Кунакханә янында гына күп катлы йортлар урнашкан. Көн җилле булу сәбәпле янәшәдәге 5 катлы өйгә ут кабу ихтималы бар иде. Кешеләрне эвакуацияләргә әзерләнделәр. Павлюкин урамының берилешендә транспорт хәрәкәтен туктатырга туры килде. На место происшествия прибыл прокурор Приволжского района Казани. Гадәттән тыш хәл урынына Казанның Идел буе районы прокуроры барды. Кунакханәдә яшәүчеләрнең һәм анда эшләүчеләрнең вакытлыча тору шартлары нинди? Ул шуны тикшерәчәк. Моннан тыш күзәтчелек органы профильле белгечләр белән бергәлектә фаҗиганың сәбәпләрен ачыклый, янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлешенә хокукый бәя бирә. МЧС әйтүләренчә, беренчел мәгълүмат буенча мангалның төтен чыгу юлында кыска вакытлы ялганыш булган. Ул электр белән эшләгән. Шуңа күрә төтен суырту турбасында ут чыгып түбәгә капкан булырга мөмкин ди белгечләр. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Qozanның 315-ші балалар бақшасында 2 яшьлек сабый өлгәннән соң җинаять эше кузгатылды. Аның барышы хакында Россия тикшерү комитеты җитәкчесе Александр Бастрыкин шәхсән үзенә хәбәр итәргә кушты. Хәзер тикшерүчеләр баланың гомере нигә өзелгәнлеген ачыклый. Тикшерүчеләр фаразлавынча, мәктәпкәчә тәрбия учреждениесендә көндезге йокыга яткырылган бала уянмаган. Рәттән тыш хәл турында Рания Абдрахманова репортажында. Гадәттән тыш хәл менә шушында. Казанның 315-нче балалар бакчасында килеп чыга. Тикшерүчеләр фаразлавынча 12 гыйнвар көнне көндезге сәгать 12дә тәрбиячеләр гадәттәгечә балаларны көндезге йокыга яткыра. Әмма 3 сәгатьтән уятыр вакыт җиткәч, нәниләрнең берсе 2 яшьлек бала күзләрен ачмый. Тәрбиячеләр шунда ук ашыгыч ярдәм чакырткан диләр прокуратурада. Тик алар килешкә бала үлгән була. Бүген бакча гадәттәгечә эшли, әмма әти-әниләр һәм тәрбиячеләр телендә бер генә тема. Испугалась, когда приехала в садик. Стоял очень машин полицейских, много, никто ничего не сообщил. Елена Кириллова монда 5 яшьлек улын йөртә. Ул әйтүенчә, фаҗига ясли төркемендә булган. Анда якынча 45 сабый бар. Зайдя внутрь, нам тоже ничего не сказали. Баланы алырга килгәч, беркем берни дә әйтмәде. Соңрак социаль шелтәрләрдән генә белдек. Бакчага бик яратып йөрибез, чөнки тәрбиячеләре әйбәт. Шуңа йөрүебезне дәвам итәбез, аларга ышанабыз. Әлеге хәл бөтен кешене тетрәндерде. Әти-әниләр үз-үзенә сорау арты сорау бирә. Ничек инде ышанып калдырган балаң син килешкә үлгән була ала? Соңгы вакытта Казанда мондый фаҗиганың булганы юк иде әле. Без аралашкан ата-аналар гаепне бакчадан да тәрбиячеләрдән дә эзләмәвен әйтә. Мәктәпкәчә белем учреждениесен бары уңай яктан бәялиләр. Балам бик каты ярата садикны. Даже кичке 5-тән соң да садиктан алып кайтып булмый. Если даже 2 яшь. Бик ярата. Спектакль тәрбиячеләр бик әйбәт. Кружокларда бик әйбәт. Йөрибез бөтенесенә, яратып йөри. Я не знаю, что сказать. Ну, такое же дома тоже может случиться. Ни дияргә дә белмим. Андый хәл өйдә дә була ала бит. Балалар авырырга мөмкин. Бәлки бу бала да авырган булгандыр. Үз балабызны йөртүне дәвам итәбез. Садик здесь неплохой. Заведующая душой болеет за каждого ребенка. Она знает каждого. Әлегә аңыма килә алмыйм. Әйтер сүзем бер генә, мондагы бакча начар түгел, мөдире һәр баланы шәхсән белә, аларны бик кайгырта. Шуңа моны очраклылык дип саныйм, шулай туры гына килгән дип уйлыйм. Әлбәттә, шок инде, балалар өчен борчылабыз. Конечно, шок для всех. Балалар бакчасы мөдире дә, тәрбиячеләр дә җинаять эше кузгатылган булганлыктан бу мәсьәләгә аңлатма бирмәде. Безгә Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсендә хәбәр итүләренчә, кызны 12 гыйнвар көнне бакчага әле 2 көн генә китергәннәр. Аңа кадәр авыру сәбәпле ул йөрмәгән. 12 гыйнвар көнендә бакчада кыз үзен гадәттәгечә тоткан, хәле начар дип зарланмаган, тәрбиячеләр дә, персонал да аның үз-үзен тотышында үзгәрешләр сизмәгән. Моннан тыш төшкә кадәр бакчада план буенча балаларны медицина хезмәткәре тикшерә. Ул вакытта да кызның сәламәтлегендә кимчелек табылмаган. Көндезге йокы вакытында тәрбияче йокы бүлмәсендә булган, балалар тәртип бозмасын өчен күзәтеп торган дип хәбәр итәләр. Килеп чыккан хәл буенча Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү идарәсе җинаять эше ачты. Әлегә аерым бер кешегә карата түгел. Яңа Савин районы прокуратурасы да тикшерү башлаган. 15:10 воспитатель стали будить детей. 3 тулып 10 минутта тәрбиячеләр балаларны уята башлый. Әмма кызларның берсе үлгән була. Шуннан соң ашыгыч ярдәм чакырталар. Алар баланың үлемен терки. Хәзер тәрбияләнә торган баланы тиешле дәрәҗәдә карау турындагы закон үтәлеше тикшерелә. Шулай ук җинаять эше барышын контрольдә тотабыз. Также на контроль взят расследование уголовного дела. Без баланың моңарчы бакчага йөрмәү сәбәбен ачыклау максатыннан Сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Алар бу мәгълүматны бирмим. Хәзер үзләрендә эшкә тикшерү башлауларын хәбәр иттеләр. Смерть ребенка это большая трагедия для родных и близких. Баланың үлеме якыннары һәм туганнары өчен зур фаҗига. Татарстан Сәламәтлек саклау министрлыгы кызның якыннарының кайгысын уртаклаша. Әлеге очрак буенча хәзер министрлык тикшерү эше алып бара. Булган хәлгә хокукый бәяне вәкаләтле органнар бирәчәк. Балага бакчада берәр нәрсә булганмы, яисә сәламәтлегендә проблема килеп чыкканмы, төп сәбәп тикшерү барышында ачыкланачак. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны кимегән, менә кызамык үсештә. Ел башыннан 20 очрак теркәлгән, 16 лабораториядә расланган. Авыручыларның берсе дә прививка ясатмаган була. Күпчелек очракта авыру читтән керә. Аңа авыручы балалар бирешә 80% очрак аларга туры килә. Бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсендә республикадагы хәл турында сөйләделәр һәм ничек сакланырга кирәклеге турында киңәш бирделәр. Татарстанда мондый хәлнең булганы юк иде әле. Узган атнада кызамыкның 5 очрагы теркәлсә, бу атнага ул 20-гә җитте. Иң күбе 13 Казанда. Күрше торган районнар Кукмара белән Балтачта 3 һәм 2 авыручы ачыкланган. Түбән Кама белән Биектауда берәр кеше кызамык яктырган. 2022 елда бу чир белән бер генә кеше авырган иде. Узган ел 146 булган. Гыйнварның 15 көнендә сон кисәк артты.
20 случаев. 20 очрак безне булсан бер дә канәгатьләндерми. 2023 елның гыйнварында мондый хәл түгел иде. Югыйсә кешеләр ул вакытта да аралашып тордылар. Ил буенча да авыручылар саны арта. Татарстанда хәл Россиягә караганда катлаулырак дип әйтмәс идем. Авыручыларның берсе дә прививка ясатмаган була, аларның өчесе башка илләрдән килүчеләр, калганнары татарстанлылар. 80% очракта балалар ширли. Белгечләр вакцина гына ярдәм итәчәк ди. Аны сырхауханәләрдә ясатырга була. Кызамык тиз тарала, әмма ОРВИ, грипп һәм ковид белән авыручылар саны бераз кимегән. Хәзер ул күрсәткеч эпидемия шигеннән югары түгел. Ел башында 57%-ка артык була. Һәр инфекция куркыныч булырга мөмкин. Но без кешеләргә бит төрле экспресс-тестларны эшлибез, ПЦР-тестларны. Пациент ОРВИ белән авырый. Ул белми анарда грипп бар тагын. Гыйнварның 1-нче атнасында ОРВИ белән авыручылар саны 11 меңгә җиткән. Шуннан соң 2 тапкырга кими. Тик Россиянең кайбер төбәкләрендә тридемия тарала. Кеше бер юлы 3 авыру, ОРВИ, грипп, коронавирус йоктыра. Кайчан бер кешедә 3 авыру, ул куркыныч. Но шул кешеләр бик аз була, шул тридемия буенча үзегез санагыз. Кеше тиеш шул инфекцияны кайдыр алырга грипп, кайдыр ОРВИ һәм кайдыр ковид. Ну, бик сирәк кайчан була. Узган атнада безнең тамашачылар сырхауханәләргә шалтырата алмыйбыз дип белдергән. Җавап бирүләрен 20-30 минут көтәргә туры килә. Әгәр мондый проблема һаман да бар икән, белгечләр сәламәтлек саклау министрлыгының кайнар линия телефонына шалтыратырга киңәш итә. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген төнгә һәм иртәгә көндез Татарстанда һава торышы кабат кискен үзгәрә. Синоптиклар көчле җил чыгачак дип кисәтә. Тизлеге секундына 20 метрга җитәчәк. Күз күреме начарая, 1 чакрымнан кимрәк булачак диләр. Көнбатыш циклоны йогынтысында мондый һава торышы 2 тәүлеккә сузылырга мөмкин. Бүген кичке 5-тән соң М5 трассасының кайбер эшләрендә чикләү кертелде. Алар автобус һәм йөк машиналары хәрәкәтенә кагыла. Татарстанда бу участоклар Баулы һәм Бөгелмә районнарында урнашкан. Һәм бүген кичке 10-нчы яртыда М7 трассасының Башкортстан чигендәге өлешендә әлеге төр транспорт хәрәкәте шикләнәчәк. ЮХД хезмәткәрләре ерак юлга чыкмаска киңәш итә. Трассалардагы чикләү һава торышы яхшырганчы гамәлдә булачак. Йорт ишегаллары юллар кардан арындырылмый, төбәләрдә боз сөңгеләре асылынып тора. Ел башландыгына Казанда тротуарлар һәм автомобиль юлларын тиешенчә тартмаган өчен 200 административ эш ачылган. Башкана административ техник идарәсе җитәкчесе бүген бу мәгълүматны Казан мэриясендә эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә игълан итте. Оешмалар һәм подрядчик идарәче компанияларга җаваплылыкны арттырырга кирәк, Мэр Илсур Метшин. Халык зарланмасын өчен ничек эшләргә киңәш итәләр. Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Төп юллар чистартылса да, тротуарлар, ишегаллары буенча зарланучылар күп. Менә без хәзер Мәскәү районының Союз урамы буенча барабыз, күргәнебезчә, җәяүлеләр суқмакны үзләренә үзләре салган. Шулай берничә суқмак салынган, ә йортның түбәсе кардан һәм боздан чистартылмаган. Тротуар вообще не убирает. Пешеходам ходить вообще негде. Монысы Тунаков урамындагы 50-нче йорт, шулай ук боз сөңгеләре эленеп тора. Куркыныч инде, балалар йөри, олы кешеләр йөри. Куркыныч, мен көнде чыкканда карыйм инде, юк микән дип кырыйданрак үтәргә тырышам. Центрда да, конечно, булгалы инде алай, бузлар күренә. Монда яшәүчеләр халык контролленә дә язган. Проблемалы урыннарның икесе өчен дә Мәскәү районы идарәче компаниясе җаваплы. Тунакова 39, там угрозы от той наледи, которая... Тунаков урамындагы 41-нче А, 39-нчы йортлар буенча эш башкарылды. 50-нче йортның бер өлеше яшел зонага туры килә, аннан кеше йөрмәй. Әлеге йортның түбәсенә менүдә катлаулы. Альпинистлар күтәргә җайламалар кирәк. Якын көннәрдә бу эш башкарылачак. Кеше гомере өчен куркыныч тудырган боз сөңгеләре беренче чиратта чистартыла. Аннан соң калганнары. Тротуарларга килгәндә, кар яуганнан соң башта аларның подъезд янындагы тукталышка, социаль объектларга илтә торганнары чистартыла. Аннан соң гына башка. Гомумән бу кышта урамнарына йорт түбәләрен кар, боздан чистартмыйлар дип зарланучылар күп. Бишбалтада турабыз, Кировский районда. Анда бик начар чистарталар. Жоллар бөтен кар белән тулган. Неплохо совсем и не уж супер хорошо. Особенно Кировский район. Шәһәр буйлап йөргәндә күренә инде, юллар тайга, Киров районында начар эшлиләр. Түбәләрне, урам юлларны чистартмау буенча кимчелекләр арта, юл оешмаларына карата төзелгән административ материаллар 2 тапкырга арткан. В рамках моратория предостережения. Мораторий кысаларында без кисәтү ясыйбыз, начар җыештырылган урыннарны тәртипкә китергә кирәклеген әйтәбез. Яңа елдан соң 200 кимчелек ачыкланды. Эш тукталмый. Кар күп яуганда күзәтүне дә арттырабыз. Халыктан килгән мөрәҗәгатьләр буенча да эшлибез. Кисәтүләргә колак салмаучыларны судка бирәләр, кимчелекләрне мәхкәмә карары буенча төзәттерәләр. Бу очракта да эш вакытында үтә
үтәлмәсә, җаваплы оешмадан һәр тәүлек өчен 5000 сум акча алына. Мораториум, я еще раз говорю, но совесть никто не отменял. Правило благоустройства – это залог, прежде всего, порядка в городе, комфорта жителей. Тәртип булырга тиеш. Бу эшләрне күзәтеп торачакбыз. Бина хуҗаларында, муниципаль предприятиеләрендә дә контрольдә тотабыз. Ишек алларына чыгарга, халык белән сөйләшергә кирәк. Шәһәр башлыклары идарә компанияләр белән бергәлектә эшләргә тиеш. Эш көне башланганда да, биткәндә дә территорияләрне карап чыгарга кирәк. Шәһәрне тәртиптә тоту кагыйдәләрен үтәмәү очракларын ачыклаганда, мэр ясалма интеллектны да активрак кулланырга кушты. Хәзер Казанда яшел зонада автомобильләрен калдыручыларны шулай теркиләр. Узган ел әйтик 18,000 бер көтмә төзелгән. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы. Халыкка транспорт хезмәте күрсәтү казанлыларны иң бер чыган мәсьәләләрнең берсе. Бу хакта бүген мэриядәге киңәшмәдә фикер алыштылар. Көн саен башкала халкы һәм кунаклар җәмәгать транспортында 700 мең тапкыр сәфәр кыла. Алар эшенә карата шикаят белдерүчеләр саны арткан. Шул вакытта кадрлар кытлыгы һәм ПТПларның бу өлкәдән китү проблемасы бар. 5 ел элек 14 компания халыкка хезмәт күрсәтсә, бүген 8гә калган. Хәзер әлеге мәсьәләләр Алексей Сидоров контролендә булачак. Ул бүген Казанның транспорт комитеты җитәкчесе итеп билгеләнде. Соңгы 2 елда Метро Электротранс җитәкчесе урынбасары булып эшләгән. Не в простое время принимает Алексей Васильевич хозяйство. Яңа җитәкче әлеге тармакның шактый катлаулы чорда кабул итеп ала. Казандагы җәмәгать транспорт эшеннән пассажирлар көннән-көн ешрак зарлана. Соңгы 15 елда мондый хәл беренче тапкыр күзәтелә. Яңа ел бәйрәмнәрендә дә кешеләр бу төр транспорт начар дип әйтте. Хәтта шуп чыгару буенча да шикаятьләр алай күп килмәде. Бу мәсьәләнең тиз арада хәл ителүе зарур. Даже мусор ежегодный, который там всегда был. Ширмешендә су кондызлары елганың агымын үзгәрткән. Ни өчен алар белән көрәш нәтиҗә бирми һәм табигатькә җәнлекләр нинди зыян сала? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген прокурорлар республикада законнар үтәлешен, хукук тәртибен саклау буенча катлаулы һәм җаваплы бурычларын намус белән башкара. Прокуратура хезмәткәрләре көненә багышланган тантанада Рөстәм Минханов шулай дип белдерде. Ул әйткәнчә, халыкның шул исәптән өлеш мобилизация буенча алынучыларның социаль-икътисади хукукларын, балык булмаганнарның, эшмәкәрләрнең мәнфәгатен яклау, икътисад һәм оборона сәнәгать тармакларында законнар үтәлешен күзәтү бу Татарстан прокуратурасы карамагындагы җитди бурычларның бер өлеше генә. Узган ел әлеге тармак хезмәткәрләре 106 мең мөрәҗәгатьне караган, 23 мең шикаят кабул иткән. Бу халыкның аларга булган ышанычын күрсәтә. Күзәтчелек органы вәкилләре халык, җәмәгатьчелек һәм дәүләт хукукларын һәр яклап яклау буенча 35 мең тикшерү үткәргән. Руководство Татарстана ощущает вашу всемирную помощь в решении задач, стоящих перед республикой. Уверен, каждый из вас в полной мере осознает свою ответственность, и в наступившем году вы продолжите работу на привычно высоком уровне. Уровень взаимодействия между прокуратурой. Татарстанда дәүләт, хөкем чыгару һәм хокук саклау органнары арасында хезмәттәшлек югары дәрәҗәдә оештырылган. Бер-берең белән аңлашып һәм профессионалларча эшләү республикада законнар үтәлешен һәм хокук тәртибен саклауда яхшы нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Бу өлкәдә тутыраклыкны тәэмин итүдә республика рәисе Рөстәм Минхановның хезмәте бик зур. Рустам Нургалиевич Миниханов. Примите слова искренней благодарности, Рустам Нургалиевич, за вашу принципиальную позицию и активное участие в деле обеспечения законности. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан журналистларын Россия матбугаты көне белән котлады. Ул 13 гыйнварда билгеләп үтелә. Шушы көнне Россиядә беренче басма газета «Ведомости» чыга башлаган. 321 ел үткән. Ул вакыттан алып журналистика үсеш үзгәреш кичерә. Нинди генә чор булуга карамастан, матбугатның төп максаты дөрес мәгълүмат җиткерү. Журналистларга куелган төп таләп гуманлы булу диделәр очрашуда. Гаилә елы булганлыктан тантана Казан гаилә үзәгендә узды. Онда Фейрүзә Мәҗитова катнашты. Фәрит Мөхәммәтшинга бәйрәм уңаеннан оештырылган күргәзмәне күрсәтәләр. Монда Татарстанда басылып чыккан борынгы газет журналларының төп нөсхәләре урын алган. Алар архивта саклана. Бүген Казан гаилә үзәге фойесында Татарстан журналистикасы тарихына багышланган экспозиция эшләде. Монда 100 елдан артык тарихы булган газет журналлар күрсәтелгән. Һәм менә монда Знамя революции газетасының 1917 елгы саны, бүгенгедәй аваздаш тема, сайлаулар темасы күрсәтелә. Бүгенге очрашуда республика телеканаллары җитәкчеләре, мөхәррирләр, матбугат хезмәткәрләре, хәбәрчеләр катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин журналистиканың мөһим ролен ассызыклады. Органы государственной муниципальной власти без средств массовой информации
не могут вести ни большую, ни малую политику. Вы первые, кто получаете информацию из уст Раисы Республики Татарстан. Вы ее доносите до читателей, до слушателей. Я на самом деле понимаю вашу ответственность и понимаю вашу огромную работу. Узган ел вакыйгаларга бай булды ди Татмедиа Республика агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев. Быел тагын да җитдирәк дөнья күләм чаралар көтелә. Год также будет таким же успешным и интересным. Быел каләмияләр өчен тагын да кызыклы һәм уңышлы булыр дип өметләнәм. Киләчәк уеннары турниры башлана, сайлаулар көтелә, БРИКС саммиты үтәчәк. Эштә генә түгел, шәхси тормышыгызда да якты вакыйгалар күп булсын. Россиядә быел гаилә елы. Бүгенге матбугат очрашуының Казан гаилә үзәгендә узуы да шуңа бәйле. Никахлашу залында журналистлар династияләрен һәм озак еллар иҗат итүчеләрне бүләкләделәр. Татарстан хәбәрләрен алып баручы хезмәттәшебез Фәнис Камал 20 елдан артык журналистикада эшли. Бүген аңа Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты тапшырылды. Яңа гасыр каналының хәбәрләр программасында эшләүдән кала мин әле гаиләм белән гәҗитләрдә чыгаручы, шуңа күрә горурланып әйтә алам, безнең Мәхмүд белән нәселе татар халкына хезмәт итүен дәвам итә һәм дәвам итәчәк. Яңа гасыр каналында журналистлар династияләре шактый, шундыйларның берсе Кыямовлар. Уллары да әти-әни юлын сайлый. Эштән кайтабыз, ахай-вай килеп тикшеренәбез, сөйләшәбез, фикерләшәбез, уртаклашабыз, шунда кайнабыз теләр. Шуңа күрә минем уйлавымча бу бик табигый булды аларның шушы юлны сайлаулары. Журналистның һөнәре ул бик мөһим, чөнки укытучы балалар тәрбияләсә, журналист ул җәмгыятьне тәрбияли. Җаваплы һөнәр ияләренә бүгенге тормышта таләпләр елдан-ел катгыйлана, әмма асыллар элеккечә кала. Журналист кешене яратырга тиеш. Монсы беренче, кешегә хезмәт итәргә тиеш. Монсы икенчесе, өченчене кешене яратып, кешене хезмәт итеп, үзенең эшен профессиональ рәвештә эшләргә тиеш. Чөнки профессиональ булган эш хәзер кешегә бик кирәк. Профессиональ информация, яшәргә, тормышны корырга, киләчәккә барырга. Сез үзегез соллы мәкаләләрегез аша безгә халыктан мәгълүмат җиткереп торасыз. Үткен текстларыгыз булган мәсьәләләргә тәнкыйть аша карарга мөмкинлек бирә. Иң мөһиме халык белән бергә булу. Республикада татулыкны саклау диде Фәрит Мөхәммәтшин. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәидова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Татарстан Республикасының иҗтимагый ярдәм штабы ачылды. Ул Бердәм Россия партиясе рәисе Дмитрий Медведевның кабул итү бүлмәсе карамагында оештырыла. Фирка вәкилләре әйтүенчә, аның эшенә яңа сулыш эрер вакыт җиткән. Штаб 70 иҗтимагый оешма белән хезмәттәшлек итәчәк. Алар биредә төрле чаралар оештырырга җыена. Фикер алышу, тәкъдимнәрне җиткерү өчен коворкинг бар. Халыкны кабул итеп осталык дәресләре үткәрәчәкләр. Бүгенге көндә монда киберспорт турниры бара. Киләчәктә волонтерлар үзәге оештырылачак. Мондый штаб илнең кайбер төбәкләрендә инде ачылган. 80-нан артык организация, алар белән килешүләр төзелгән һәм аларга алар белән бергә үзебезнең чараларны үткәреп, халкыбызга илдә барган, республикада барган тормыш рәвешен күрсәтү, җитәкчелекнең, партияның эшләү рәвешен күрсәтү. У нас очень много некоммерческих организаций, которые бездә авыр хәлдәге кешеләргә битараф калмаган, аларга ярдәм кулы сузучы коммерцияле булмаган оешмалар күп. Бу майданчык аларны берләштерә. Монда төрле очрашулар, түгәрәк өстәлләр оештырырга, фикер алышырга, тәҗрибә уртаклашырга мөмкин. Бу киләчәге якты булган бик яхшы проект. Что она сегодня дает возможности проведения для встреч. Это помещение, оно уже, так, если можно выразиться, намоленное, да? Бу бина озак вакыт дәвамында Бердәм Россия партиясе рәисе Дмитрий Медведевның кабул итү бүлмәсе булып торды. Биредә депутатлар халык белән аралашты, аларның проблемаларын хәл итәргә булыштылар. Хәзер аның эшен камилләштерергә булдык. Депутатов, может быть, регионального отделения партии «Единая Россия», люди приходили уже много лет. Бүген Мәскәүнең халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсендә Бөтен Россия муниципаль форумы ачылды. Ул кеше ватан Россия көче дип атала. Бер павильонда илнең төрле төбәкләреннән 7000 ярымнан артык вәкил җыелган. Татарстан делегациясе составында 95 кеше. Шәһәр, авыл җирлекләре башлыклары, муниципаль оешма җитәкчеләре, программа бик бай, фикер алышулар, лекциялар каралган. Служение Бөтен Россия муниципаль премиясе җиңүчеләре дип Ярчаллы мэры Ноэль Мәгдиев белән Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов табылды. Форум иртәгә ябыла. Бөтен регионнарның да кирәк казанышларын күрәбез. Аларның менә тәҗрибәләрен өйрәнәбез. Мин әйтер идем, менә бу заманада кирәк менә үзара аңлашып, үзара сөйләшеп, үзара киңәшеп эшләгән вакытта күп кенә менә муниципаль берәмләргә бәйләнгән проблемаларны хәл итү өчен мөмкинлекләрне дә күрәбез бит инде.
Яңа ел бәйрәмнәрендә Казанга 83 төбәктән 170 мең турист килгән. Күпчелеге Мәскәүдән, шулай ук Марий Эл, Башкортстан, Чувашия һәм Ульян өлкәсеннән. Туристлар Казанда 1 миллиард сумга якын акча тоткан. Кунакханәләр 90%-ка тул булган. Бер яктан бу уңай күренеш, әмма кайбер бәйрәмнәр вакытында һәм җәй айларында кунакларны урнаштырырга урын җитмәү башкалар өчен проблемага әйләнә бара. Кунакханә бизнесын тагын да җәелдерү өчен архитектура идарәсенә яңа урыннар һәм вариантлар активрак тәкъдим итәргә кирәк диләр шәһәр мэриясендә. Әлегә шундый хәбәрләр иде. Һава торышы турындагы мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер, ә мин сезнең белән саубуллашам. Игътибар! 9 февральдан 18-на кадәр Казанның Уникс концертлар залында Мунча Таш эстрада театры безнең җәй исемле өр-яңа тамашасын күрсәтә. Рәхим итегез. Калма бер килмичә. Тамаша быел безнеңчә. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. Решайтесь на большее. В Эксид-центре РРТ премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 30 тысяч рублей. Комплект зимних шин в подарок. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы сизелерлек үзгәрә. Температура күтәрелә. Республика төньяк көнбатыш циклонның атмосфера фронты йогынтысы зонасында булачак. Кар, буран һәм көчле җил фаразлыйлар. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Бары тик гыйнвар ахырына кадәр генә Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф-купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Арча, Кукмара һәм Балтачта болытлы була, кар явачак. Көндез температура 4-5 градус, төнлә 4-5 градус салкын. Буа, Апас һәм Тәтештә температура тагын да югарырак. Көндез 1-3, төнлә 4-5 градус салкын. Монда да кар. Чистай, Нурлат, Яңа Шишмәдә дә шундый ук тутырыксыз һава торышы. Монда да явым-төшем, температура тәүлек дәвамында -4-5 градус булачак дип көтелә. Ярчаллы, Менделеевск һәм Әгерҗедә болытлы, кар явачак. Монда бераз салкынрак, көндез 6-7 градус салкын, төнлә дә шундый ук температура. Әлмәт, Азнакай һәм Урысуда болытлы, кар фаразлана. Көндез 6-7, төнлә дә шулай ук 6-7 градус салкын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы карлы җилле көн вәгъдә итәләр. Зиядә болытлы кар явачак, температура көндез -2, төнлә -3 градус. Болгарда көндез 2 градус салкын, төнлә 4 градус. Алабугада да кар, температура көндез дә, төнлә дә -5 градус. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык, бары тик 2024 елның 19 һәм 20 гыйнвар көннәрендә генә Фармлен даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8927-236-71-75, сайт sanchi.rf. Казанда шулай ук тутырыксыз һава торышы фаразлана. Көндез температура -3, төнлә -4 градус. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк-көнчыгыштан көчле. Аның тизлеге секундына 8 метрдан артып китәчәк. Дымлылык 87%, җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар, сезнең белән студияда Рәдис Гарипов иде. Мин сезнең белән саубуллашам.